Исәнмесез, Шамил Мөхәммәтович? Хәерле көн, милләттәшләр, дуслар. Шамил Мөхәммәтович, менә миңа блогер буларак бик күп сораулар бирделәр соңгы арада хаҗ турында. Һәм менә мин сезгә сораулар бирергә булдым. Хәзерге вакытта менә соңгы арада хаҗ кылучылар бик авырлыкларга очраган дип, менә сез әле генә хаҗдан кайттыгыз. Сөйләгез әле, менә сез хаҗга беренче баруыгызмы? Ничә тапкыр бардыгыз? Гомумән хаҗдан нинди тәэсирләр белән кайттыгыз? Шушы сораудан башлыйк әле. Хәерле көн, милләттәшләр. Әлбәттә, хаҗ инде ул мөселман кешесенең тормышындагы иң зур сәяхәт. Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән мин мәсәлән өченче кат бардым хаҗга. Быел үземнең иптәшемне, Ләйсәнне алып бардым. Икәү гаилә белән бару тоже бер үзе бер бәхет. Тормыш иптәшем белән бергә зур юлга бару. Әлбәттә, мөселман кешесенең тормышындагы иң авыр гыйбадәт ул хаҗ. Әлбәттә, сез беләсез, 5 төп нигезе ислам диненең әлбәттә ул беренчесе иң җиңел шәһадә, Аллаһ Тәгаләгә ышану, аның барлыгына ышану иң җиңеле. Шулай җиңел намаз уку, аның бер авырлыгы юк бит инде. Намаз уку вакытта ул атмасына. Ничә көн, ничә сәгать, аның өчен 5 минут вакытны тауып намаз уку бердә авырлыгы юк аның. Ураза тотуның да бик авырлыгы юк шулай бит. Һәрберебез булдыраларны. Закат бирүдә авыр бер түгел. Ләкин иң авыры шушы 5 төп баганасы арасында ислам диненең ул хаҗ, әлбәттә, зур сәяхәт. Физик яктан да, психологик яктан да кеше өчен әлбәттә бик зур нагрузка. Аңлара кирәгеннән дә бик кызу булуын, бик кешенең күп булуын шушы. Ләкин шул вакытта аңлара кирәк, башка илләргә, башка мөселманнарга караганда Татарстанда хаҗи булыр өчен, хаҗга бару өчен мөмкинлекләр бик күп. Чит илләрдә күз алдына әйтегез, кешеләр 10 ел буе чират торалар, башка илләрдә. Анда квоталар бар хаҗга. Татарстанда теләгән булган кеше, һәр кеше менә акчаны алсын, хаҗга барырга була. Туры элемтә самолет төшеп тора, 6 сәгатьтә Казаннан Мәккәгә, Мәдинәгә барып җитәргә мөмкин. Bütün mümkünlikler de var, anlayan, bilgen kişi için, mümkünlüğü olan kişi için elbette o haş tiyişli, akçası olan, materyal mümkünlüğü olan kişi için yani. Eğer de kişinin mümkünlüğü olsa, o birinin ağırlığı yok. Köpçülük kişinin bizden Türkiye'ye de yol ederge yürürler, İmiratlara da vararlar. Bir ağırlığı da yok, şunda yok. Şığımlar gerek de. O ben ettirdim, o Хаҗ нәрсә ул? Хаҗ ул ахыргы көннең репетициясе, әлбәттә. Яни шунда барып кайту кешенең гомумән фикер йөртү, дөнья күрү, дөньяны аңлау, Аллаһ Тәгаләне белү өчен бик кирәкле бер этап дип саныйм. Хәзерге вакытта күп җитәкчеләр дингә килә. Шамил Мөхәммәтович, сез менә ничә ел инде диндә? Җитәкчеләр дип әйтеп булмый да, гомумән бик күп кеше хәзерге вакытта Аллаһ шөкер дингә килә. Мин сизәм, үземнең тирәдәге кешеләрдән дә, гомумән үземнең гаиләдән дә, үземнең дуслар арасыннан да дингә килүчеләр саны артты. Әлбәттә, ул бик яхшы күренеш. Җитәкчеләр арасында да ул күрәбез безнең рәисебез дә гаит намазында тора. Bütün җитәкчелегебез Мин Шәрифовичтә bütün республика җитәкчелеге бүгенгә гаит намазларына йөриләр, мәчет ачылышында булалар. Татарстанда әлбәттә ул бик матур күренеш, республикабыз бүгенгә чәчәк ата, икътисади яктан да, сәяси яктан да һәм әлбәттә иң мөһиме дөнья яхшыга бара. Һәм шушы фонда безнең дин үсеше яхшы. Әлбәттә, кешене алсаң, гармоничный кеше дип әйтәләр, урыс телендә гармоничность дип, да, тулы бер даими кешене алсаң, әгәр дә аның тормышы да дин булмаса, ул тулы була алмый. Әлбәттә, тормышы акчасы да булыр мөмкин кешенең, яхшы эше дә булыр мөмкин кешенең, гаиләсе дә булыр мөмкин. Ләкин әгәр дә шул вакытта аның ички дөньясында ниндидер бушлык булса, әлбәттә, бу тулы бер даими, тулы бер кеше була алмый. Шуңа күрә иң мөһиме бер ул аны аңлау. Шамил әфәнде, менә соңгы хаҗ кылуда әйттеләр, бик нык эсселек булган, күп кешеләр вафат булган дип. Сез үз күзегез белән күрдегезме бу хәлне?
Сезгә туры килде бит менә Юк. сезнең хаҗ сәфәре. Бу теге хош шуңа да бирелә бит моны кеше сынау өчен. Әлбәттә, ул сынаулар күп. Мунчадагы кебек анда эсселек. Күләгәдә 48 градус, кояш астында ул 50-дән дә артыграк мөмкин. Шул вакытта влажность бик көчле, 40-50% кадәр. Әлбәттә, бу ташырга тора барганда, Мөздәлифә, Мина, Гарәфәдә син гади бер шартларда яшисең, палаткаларда. Ташырга тора барасың, тоннельләр буйлап, кояш астында барасың. Әлбәттә, безнең группада да мәсәлән бик авыр хәлләр булгалады, ләкин Аллага шөкер, врачлар бар иде безнең белән, һәрбер группада врач бар иде. Шул врачларның булышу нигезендә нидер авыр хәлләрдән котылырга мөмкинлек булды. Әлбәттә, Татарстанда хаҗ оештыру мәсьәләсе югары дәрәҗәгә куелган. 20 врач барды Татарстаннан шушы хаҗиларны белән бергә. Һәм алар инде төрле белгечләр, травматологлар да бар, анда терапевтлар да, анда кардиологлар да, төрле психолог хәтта бар иде. Һәм алар инде булышалар хаҗиларга шушы шартларда адаптацияга. Анда һәрбер теге отельдә медицина пунктлары бар. Гомумән бөтен шартларда бар кешегә бу сынауны үтәргә бит. Менә хаҗ турында сөйләшү безне тегәлләп шуны әйтәсе килә. Шушы зур юлга чыгар алдыннан сәламәтлекне дә кайгыртырга кирәк. Әзер булып барырга кирәк. Гомумән хаҗга яшьле вакытта барырга тырышырга кирәк. Ул яшьтә хаҗга бару ул үзенә дә сынау, аның белән барган кешеләргә дә сынауга әверелә ул. Идеаль хәл инде ул теге Пәйгамбәрбез әйтмешләр, 40 яшькә кадәр хаҗ кылу. Яшь вакытта файдалары ул. Чөнки яшь вакытта хаҗ кылсаң, киләсе калган тормышында да ул сиңа бик зур файда китерәчәк. Субханалла. Шамил әфәнде, менә без сезне беләбез, менә сез инде ничә ел татмид җитәкчесе, ничә ел инде менә. 4 елдан артык. Менә 4 елда менә мин үзем дә күзәтәм. Сезнең эшчәнлегегез, шуның хәле сез менә масштаб фикер йөртеп, стратегик планнар белән эш итәсез. Менә татар телен күтәрүдә дә, татар журналистларын, блогерларны үстерүдә дә яңа алымнар белән эшкә кирдегез. Сөйләгез әле, менә сез 4 ел эшләү дәверендә менә үзегездән канәгатьме, нинди эшләр эшли алдыгыз һәм нәрсә эшләргә җыенасыз? Мин әйтер идем, мин бик бәхетле кеше дип, әлхәмдүлилlah. Мин бик бәхетле кеше, мин Татарстанда яшим. Татар гаиләсендә туганмын. Татар мәктәбендә укыдым. Татар журналистика факультетында укыдым. Татмедиада эшлим, татар журналистикасында һөнәр итәм. Туган телендә сөйләшәм, аралашам, туган телендә эшлим. Әлбәттә, иң мөһиме менә шушы бәхетне киңәйтү, зурайту нияте белән без Татмедиада эшлибез. Әлбәттә, әгәр дә кеше туган телендә сөйләшә белмәсә, ул әлбәттә ул теге камил кеше түгел, кызганча каршы. Бәхетле булу өчен камил булу кирәк бит бар яктан да, рухи яктан да, финанс, матди яктан да һәм иң мөһиме милли гореф-гадәтләрне телен белү. Әгәр дә инде кеше шушы милләтендә туган һәм үз милләтенең телен белмәсә, ул беркайчан да тулы мәгънәдә камил була, бәхетле була алмый. Аңа күрә безнең бурыч татар кешесенә татар телендә сөйләшергә, укырга, тыңларга, күрергә, карарга мөмкинлекләр тудыру. Татмедианың иң төп бурычларының берсе бу, әлбәттә. Biz монда татар журналистлары мөмкин кадәр булган кадәр ул эшне алып барырга тырышабыз. Бик күп проектлар башкарыла. Әлбәттә, республика җитәкчелегенең булышу нигезендә бу эшләр. Гомумән, татар булу, татар телендә эшләү ул бик кирәкле, мөһим эш безнең өчен. Татмедианы алганда инде Аллага шөкер, бөтен шартлар да бүгенге көндә бар. Гәҗитләр, журналлар чыгалар, телекомпаниялар, радиолар эшлиләр, татар телендә бик күп проектлар бар. Иң мөһиме хәзерге вакытта интернет өлкәсендә эш бара. Без аңлыйбыз. Хәзерге киләчәк гомумән безнең яшьләрнең, балачагының ул киләчәк тиз килеп җитәчәк. Алар инде аларның гомумән алар дөньясы интернет дөнья. Әгәр дә татар теленең, татар мәдәниятенең, татар әдәбиятының киләчәге турында сөйләсәк, ул киләчәк тик интернетта гына мөмкин. Чөнки хәзерге бу, менә сезнең, минем балаларым, минем балаларым, оныклар, алар инде интернет балалары, алар гәҗит журнал укымыйлар, телевизор карамыйлар, радио тыңламыйлар, алар тулысы белән телефон аркылы шушы социаль челтәрләрдә, интернетта мәгълүмат карыйлар. Һәм әгәр дә без телибез икән безнең балаларыбызны, оныкларны киләчәктә татарча сөйләшүләрен, татарча аңлауларын, без алар өчен мөмкинлек турга тиешбез монда, интернет өлкәсендә. Башкача мөмкин түгел. Киләчәк
тик шушы юнәлештә генә, интернет өлкәсендә. Әлбәттә, бу тормыш, бу прогресс, аны беренче тапкыр булмый, шуңа күрә без аңлыйбыз, бу юнәлештә эшләргә кирәк. Син дә бүгенге көндә татар телендә эшләүче иң популяр YouTube блогер, Рәхмәт. бик зур аудиторияң синең бар, бик тере аудитория. Мин шуңа күрә менә риза булдым синең белән сөйләшергә, синең аудиторияңа да аңлатырга. Яшькә карамый, бүгенге көндә олы яшьтәге кешеләр дә генә YouTube'да утыралар, ВКонтакте'да утыралар, Телеграм'да утыралар, анда шул дөньяда шул мөмкинлекләрне кулланалар. Әлбәттә, социаль челтәрләрнең мөмкинлекләре күбрәк, традицион мәгълүмат чараларына караганда. Әлбәттә, без аңлыйбыз Татмедиада. Интернет белән дөнья бармый, әле безнең бу хәзерге буын бар. Алар өчен мөһим гәҗит журналларның татар телендә чыгуы, алар өчен мөһим телевидение, радионың татар телендә эшләүе. Әлбәттә, ул эшне дәвам итәргә кирәк. Тотрыклы рәвештә ул мәгълүмат чаралары эшләргә тиешләр. Хәзерге буын өчен. Ләкин киләчәк буын өчен турында уйласак, без тик интернет өлкәсендә генә эшләргә тиешбез. Татар телен булырга тиеш, татар телендә видеолар булырга тиеш, татар телендә мәгълүмат чаралары булырга тиеш. Интернетта ул теләк белдергән кеше өчен мөмкинлекләрне булырга кирәк. Сез бит әле менә татарча китап укучыларның санын арттыруда да эшлисез. Кисә китаплары да чыгарасыз. Сез бит социаль челтәрләрдән генә шикләнмисез. Газета, журналларны, укучыларны арттыру буенча да почтальоннар белән эшләүдә дә нинди кыенлыклар бар менә шушы эштә? Хәзерге традицион мәгълүмат чараларына булышу юнәлешендә без мәсәлән беренче төп юнәлешне алдык. Беренчедән маркетплейслар аркылы бүген татар телендә чыга торган журналлар, китаплар сатыла. Бөтен Россиядә Калининградтан алып Сахалинга кадәр һәр кайсы шәһәрдә, поселокта, авылда бүгенге көндә Озон һәм Wildberries-ның пунктлары бар. Димәк, бүген татар кешесе теләге булдырса, Wildberries-ка Озонга керә дә татарча китаплар, журналларны эзли, таба, анда Татмедиа теркәлгән. Татмедианың бүтән журналлары ай сайын чыгарылып, анда теркәлеп бара. Һәм бүтән җирдә мөмкинлек бар бүгенге көндә татар журналларын гәҗитләрне алу. Бу бер юнәлеш, бик мөһим юнәлеш. Икенчесе әлбәттә кыса китаплары, чөнки яңа татар әдәбияты, яңа татар авторларын эзләү, яңа китапларны чыгару. Бүгенге көндә бу бик популяр юнәлеш. 50 меңнән артык киткән гомумән тиражы, бу иң популяр, иң тиражлы татар әдәбият проекты бүгенге көндә. 20-дән артык китап чыкты, уртача 3000 тиражда чыгып бара һәм иң мөһиме алар шулай маркетплейслар аркылы сатыла, интернет аркылы каратыла. Күпчелек китаплар инде сатылып бетеп бара шул белән. Менә шушы юнәлештә интебез, шул барабыз әле журналлар, гәҗитләрнең теге бөтенләй юкка чыгарып әйтергә ярамый. Хәзерге киләсе шушы буын 10 ел буена әле ул актив рәвештә китапларны, журналларны укыячак. Һәм аларга булышлык алып бара кирәк. Әлбәттә, шул вакытта аңлатып әйтәм, киләчәк гомумән интернет өлкәсендә хәзерге буын, яшь буынны без тел мөхитендә саклыйсыз килсә, аларга мөмкинлек туры кирәк интернетта социалистлар. Менә безнең инде иң гомумән горурланып әйтә алам, иң төп проект безнең тел саклау буенча Татмедиада ул Салаватиклар проекты. Кичкенә балалар әни сөте белән бергә татарча сөйләшеп, татар җырларын җырлап, татар биюләрен биеп үссәләр, уларның гомерлеккә нигез булып калачак. Шуңа күрә никадәр иртәрәк без кешене, шәхесне туган теле белән таныштырабыз икән, шул уңышлырак була. Соңрак калган сайын авыррак бу эшне эшләү. Мәктәп баласына телне өйрәтү бик авыр. Мәктәп битергән балага инде практика рәвештә мөмкин түгел. Әгәр дә кеше мәктәпкә чорында туган телендә сөйләшергә өйрәнмәсә, укырга өйрәнмәсә, инде соңрак ул аңа беркайчан да аның белән кызганча каршы мөмкин булмаячак. Шуңа күрә иң мөһиме кичкенә шушы балалар бакчасы чорыннан татарча җырларга өйрәтү, татар җырлар белән таныштыру, татар теле белән таныштыру иң мөһим. Шуңа күрә Салаватиклар бүгенге көндә иң популяр балалар проекты, 6 миллионнан артык аларның караулары бар интернетта, YouTube'та. Зилә безнең Салават күпренең баш мөхәррире бик уңышлы бу проектны алып бара. Моннан тыш без балалар өчен төрле проектлар оештырабыз. Ялкын журналы бик актив рәвештә интернет проектлар булдыра, блогерлык мәктәбен булдырдылар. Чөнки блогерлар ул безнең киләчәк. Гомумән мәгълүмат чаралары киләчәктә гомумән журналистлар да беренчедән блогерга әйләнәчәк. Икенчедән блогерлар алар төп мәгълүматны тарату эшчәнлеген алып баручы инструмент булачак интернет өлкәсендә. Шуңа күрә бу юнәлештә блогерлар мәктәбе эшли. Гомумән бөтен журналлар, гәҗитләр дә безнең үзләренең сайтларын булдырдылар, социаль сетьләрдә эшлиләр.
Интертак біздің бик популяр, ең популяр татар тіліндегі интернет ресурс. Омен бик яхшы бара, китап радиосы, тәртип радиосы, радио гына булып калмыйлар алар. FM ешлыкта да ол эш алып баралар, шул вакытта интернетта да, телефоннарда приложениялары бар, кушымталары. Омен бул эш бара, аңа күрә мөмкинлекләр бар, Аллага шөкер. Алга таба тырышып эшләргә кирәк. Шамил Мөхәммәтович, без бит инде һәрберебез үз миссиябызны башкарабыз бу җир йөзендә. Без блогерлар һәм сез үзегезнең урында иң мөһиме татар контентын саклап калу һәм безнең тыңлаучыларыбыз булу. Шулай бит, һәм сезгә инде әйтергә кирәк, шулай татар журналларын, газетларын укучылар булу. Менә сез минем тыңлаучыларыма һәм минем язылучыларыма нинди нәсихәт әйтер идегез әңгәмә ахырында? Милләт юкка чыга, саклау белән генә шөгыльләнсә. Әйе. Әгәр дә саклау белән генә шөгыльләнсәк, милләт юкка чыга. Милләт булырга мөмкин, әгәр дә без үстерү белән шөгыльләнсәк, яңалык белән, яңа әйберләр эзләү белән. Габдулла Тукай ул искелек белән көрәшкән кеше. Ул бабайлар белән көрәшкән, искелек белән, картлык белән, үткән белән көрәшкән. Ул алар белән көрәшеп яңалык барга киткән. Шулай бит? Аның феномены шунда, Габдулла Тукай, ул яңалык барга китергән. Шуңа күрә безнең өчен иң мөһим әйбер, ул тегенә русча возрождение дигән сүз бар. Яңадан үстерү. Ләкин ул возрождение, ул консервация түгел, ул саклау түгел, ул яңаны эзләү. Искене саклап утырып, киләчәк юк. Искене саклап, кызганча каршы киләчәк юк. Искене яңадан торгызып, яңадан теге реставрация ясап, искедән торгызып беренче киләчәк булырга мөмкин түгел. Киләчәк була, әгәр дә без яңа әйберне барып китерсәк. Яңа татар журналистикасы, яңа татар әдәбияты, яңа татар ниндидер яңа татар яңа проектлары. Булар шушылар булганда гына татар милләте булырга мөмкин, киләчәк булырга мөмкин. Иң мөһиме киләчәк турында уйласак, бу искелек белән көрәшү. Искелек белән көрәшү, яңалык эзләү, яңа авторлар кирәк, яңа яшьләр. Мин үзем менә 4нчы ел Радиф Фикач Замалетдинов белән бергә бер ел элек без филология факультетында татар журналистикасын укыта башладык. Һәм бик зур нәтиҗәләрне күрдем, чөнки яшь балалар татар телендә камил рәвештә су күп эчеп сөйләшүче балалар бар, киләләр. Аларның яшьләре килә, аларның татар телендә эшләре килә. Һәм минем өметләрем бик зур киләчәккә. Чөнки бик көчле, безгә караганда көчлерәк балалар бүгенге көндә әзер торалар, һәм алар килә. Куркырга кирәк түгел, яшьләргә юл бирергә кирәк. Әгәр дә без искелеккә ятсак, искелекне сакларга тырышсак, яшьләргә юл бирмәсәк, үзебез тотынып торсак, яшьләрне көтмичә, юл бирмичә рульгә ябышып да, әгәр дә яшьләргә юл бирмәсәк, безнең әлбәттә киләчәк булмаячак. Киләчәк була, әгәр дә без яшь, агрессив, татар яшь кызлары, җегетләре, без яшибез, без сөйбез, без менә беләбез, безнең үзебезне күрсәтәсебез килә, үзебезнең иҗатыбызны күрсәтәбез килә дип яшәсәләр, ул вакытта әлбәттә киләчәк булачак. Рәхмәт сезгә, Шамил Мөхәммәтович, вакыт тауып сорауларыма җавап биргәнегез өчен. Зур уңышлар киләчәктә эшегездә. Рәхмәт сезгә дә.